Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламе Урта Терешка авылында туып үскән. Бүгенге көндә Яңа Яндука авылында гомер кичерүче Бехтимирова Халидә Хаким кызына юллана. 65 яшьлек гүзәл гомер тантанасы белән ихластан хөрмәтле милләттәшебезне тормыш иптәше Сәмәт Шукурович, иске кулаткадан кызы Гөлнара кияве Рөстәм, оныклары Лилия һәм Альбина, Сызрын шәһәреннән улы Илдар, килене Гүзәлия, оныклары Илнар һәм Алина, Мәскәү шәһәреннән улы Рамис, килене Рита, кода-кодагыйлары һәм барча туганнары да котлыйлар. 65 ел элек Урта Терешка авылының Хамзиннар гаиләсендә безнең газиз кешебез дөньяга аваз салган. Башлап мәктәптә, аннары Иваново шәһәрендә белем алган. Олыгаеп җиткәч үзенең гомерлек юлдашы, кадерле әтиебез Сәмәт Шукур улы Бектимировны очратып кияүгә чыга һәм менә инде 45 ел татулыкта гомер кичерәләр. Гомере буе алар авыр эштә хезмәт итсәләр дә бер көн генә дә зарланмадылар. Безне, 3 балаларын үстерергә дә көч һәм мәхәббәт таба алдылар. 2 уллары Илдар һәм Рамис, кызлары Гөлнара аларның мәхәббәт җимешләре. Бүгенге көндә инде ул лаеклы ялда, 4 оныгы өчен бик кадерле әбекәй булып яшәп килә. Кадерле хатыным, без йөрәкләребездәге иң җылы хисләрне кушып, моннан бик күп ел элек гаилә учагыбызны төзедек. Аны тагын да тулы мәгънәле итеп дөньяга балаларыбыз туды. Ә син аларның сабыр, кайгыртучан, саф күңелле әниләре була белдең. Гомумән гомер барында мин сиңа юмарт, киң күңелле тормыш юлдашыма алтын киңәшләрең, кайгыртучанлыгың өчен рәхмәтле булып яшим. Алга таба да тормыш юлыбыз якты булсын һәм бүгенгедәй матур хатирәләр белән тулыланып торсын, кадерлем. Гомер юлларымда тик син генә таянырдай ныклы тал тирәк. Гомер үтә, инде күпме еллар син генә дип тибә ул йөрәк. Булганына шөкер итеп яшик, тигез сүтик гомер йомгагын. Куанычлар тулы поезд булып, килсен синең туар елларың. Дистәләрне дистәләргә кушып, гомер йомгакларын сүтеп, гомер күзләренә килеп җитсә дә әнкәйгә күз тимәсен әле. Һаман да без дип борчылып, һәрберебез турында кайгыртып яшим. Ярый әле син бар, әнкәй. Өебезнең нуры, кояшы син. Үз аякларыңда йөреп, сәламәт булып, тагын әле еллар арты елларны уздырсаң иде. Туган көне бүген әниемнең, күркәм гомер яши дөньяда. Матур үзе, җыерчыклы йөзле, чәчләре чал, аппак булса да. Рәхмәт, әни, безгә гомер бирдең, төн йокламый карап үстердең, йөрәк җылын кушып барыбызга яшәр өчен ныклык, көч бирдең. Сиңа рәхмәт сүзен, әниебез, белдерәбез туган көнеңдә. Үстердең син безне кеше итеп, олы рәхмәт барысы өчен дә. Әбекәебез, син гомерең буе гаиләм, балаларым дип яшәдең. Хәзер инде оныкларың өчен янып яшисең. Кадерле без, сабырлыгың, киң күңеллелегең, безне һәр вакыт аңлавың өчен ихластан рәхмәт. Яшәү теләгең, ашый-сыр ризыгың өзелмәсен. Балалар, оныклар янәшәсендә бәхетле картлык кичерергә язсын сиңа. Сау сәламәт булып, мәңге арабызда яшә. Кадерле кодагыебыз, көннәр, айлар, еллар үткән сайын, аңлап бу тормышның кадерен, яшисең син балкып кояш сыман, якты бер нур синең гомерең. Шатлык тулы якты көннәр сиңа гел юлдаш булсын. Бүгенге матур мизгелләр гел кабатланып торсын. Хөрмәтле Халидә Хакимовна, музыкаль бүләктә тыңларга чакырабыз. Һәм гомер көзегезне бала оныкларыгыз, туган кардәшләрегез янәшәсендә бик бәхетле булып уздырырга язсын дибез. Картлыкка бирешмәгез, йөзегездән елмаю бер дә китмәсен. Бәйрәмегез котлы булсын. Авырлыклар сындырмады, була белдең түзен. Син лайыклы каршылыйсаң гомереңнең көзен. Сөйклем дип дәшүшең бар, әнием дип әйтүшең бар. Нәнәй дием, үзелеп сагынып, килүеңне көтүшең бар.
Bilmesen tüptü gerek Gözlerine değmesin Koygu hasretinin jillere Bağırrağına dülmesin Suyuklim dip de şuşun var Aniyem dip eytüşün var Men eydiyip üzülüp sağınıp Kilüvünü kütüşün var Suyuklim dip de şuşun var Aniyem dip eytüşün var Men eydiyip üzülüp sağınıp Kilüvünü kütüşün var Isen sağ hem selamet bul Rahattegine yaşa Rahmetlerim şiksiz diye Yürek simarındaşa Suyuklim dip de şuşun var Aniyem dip eytüşün var Neneydiye üzülüp sağınıp Kilüvünü kütüşün var Suyuklim dip de şuşun var Aniyem dip eytüşün var Neneydiye üzülüp sağınıp Kilüvünü kütüşün var Neneydiye üzülüp sağınıp Kilüvünü kütüşün Яңа Яндука авылында гомер кичерүче яраткан апабыз Халидә Хаким кызы Биктимирова үзенең 65 яшьлек юбилеен бүген 27 октябрь көнне каршылый, дип башлаганнар үз котлау хатларын Яңа Терешко авылыннан сеңелләре Халимә, тормыш иптәше Равил балалары белән, Урта Терешко авылыннан Хәмдия, тормыш иптәше Вилдан гаиләләре белән, Самара шәһәреннән Мөнирә бала оныклары белән, Новоспас бистәсеннән энесе Рөстәм, тормыш иптәше Марифә, Урта Терешко авылыннан Раил, тормыш иптәше Наилә гаиләләре белән. Хамзиннар гаиләсендә беренче бала булып туган кызлары гомере буе беренчелектә булды. Мәктәпне тәмамлап Иваново шәһәрендә тегүче һөнәрен үзләштерде. Аннары шушында тегү филиалында хезмәт юлын башлады. Туган ягын сөйгән кыз бала еш кына ял итәргә кайткан чакта үзенең гомерлек ярын Жизнәбез Сәмәт Шөкүровичны очратып гаилә коралар. 45 ел бергә безгә үрнәк булып, матур гомер кичереп 3 балаларын үстерәләр. Авыл җирендә үз һөнәре буенча эш булмау сәбәпле апабыз сыер савучы булып эшли. Бер көндә ул үз эшеннән авырсынмый. Бүгенге көндә инде ул лаеклы ялда. Жизнәбез белән бергә кышкырт үстереп, бакчаларында җиләк-җимеш үстереп, балаларына ярдәм итеп, оныкларына да үрнәк булып яшиләр. Гомере буе бар халыкка да ачык йөзле булып, кунакчыл гаилә буларак гомер кичерәләр. Горурлыгыбыз булган якын кешебез безнең. Аккан судай гомер еллары уза. Шул кадәр вакыт уздымыни инде. Жизни белән 45 ел бергә гомер итәсең. 3 балагызны, күз нурларыгызны бик тәртипле итеп тәрбияләдегез. Хәтта 4 оныклы әби булырга да өлгердең. Ышанып та моңа җитә алмыйбыз. Син бик тырыш, бик уңган. Гаиләңдә чын хуҗабикә булып торасың. Шушы түгелме бу дөньяның максаты? Шөкер, син алга таба да уйлап яшисең. Кушканны үтәп, тыйганнан тыелып, садакаларыңны биреп киләсең. Әлеге изге гамәлләрең өчен ахирәт дәфтәреңә мең саваплар язылсын, кадерлебез. Бүген бу истәлекле көн бездән иң изге теләкләр һәм бүләкләр кабул итү өчен килеп җитте. Сиңа исәнлек, саулык телибез һәм көчең бар хыялларың, максатларыңны тормышка ашырырга җитсен дибез. Тормышыгыз нык булсын. Мал муллыгы да тукталышсыз сезнең файдага булсын. Шундый ук нык булып калырга, ышанычны югалтмаска һәм юк-бар мәсьәләләргә, борчылуларга артык игътибар бирмәскә телибез. 65ләр тулды менә. Җитештең әби булып, ыныкларыңны кышасың якты шатлыкка тулып.
Бел, кадерлем, безнең өчен син якын кардәшебез. Гөрләп торсын, гел уңышлы булсын һәрбер эшегез. Жизни белән кулын кулга тотынышып атлагыз. Оның шаларны күрергә хыял, максат саклагыз. Синдәй акыл белән тулган хатын-кыз сирәк була. Бүген туган көннәреңдә җырыбыз бүләк була. Хөрмәтле Халидә Хәкимовна, якыннарыгыз сезне хөрмәт итеп бүләккә матур җырда сайлаганнар. Шуны бергәләп тыңлыйк әле. Туган көнеңне котларга килдек бергәләп. Ак бәхетләр тели сиңа, тели һәр йөрәк. Кояштан нурлар насибә сиңа иртәдән. Кошлар котлау җыраны җырлый сине иркәләп. Кояштан нурлар насибә сиңа иртәдән. Кошлар котлау җыраны җырлый сине иркәләп. Бәхет балкый бүген синең көләш йөзеңдә. Җыелганга җан дусларың табынып